Койнар ризык, жылы кием Түбән Камада ихлас хайрия үзәге актив эшли башлады. Бирдә ярдәмгә мохтаҗ һәркемгә ярдәм итәләр. Яшәү урыннары булмаганнар, пенсионерлар, ярдәмгә мохтаҗ башка кешеләр мөрәҗәгать итә ала. Мондый пункт шәһәрнең Җәмигъ мәчете имам хатибы башлангычы белән ачылды. Семен Тимофеев ихлас үзәгенә тукланырга атнага 3 тапкыр килә. Ул күп балалы гаиләдән. Яшүсмер сүзләренә караганда, биредә һәркемгә теләп ярдәм итәләр. Волонтер Булат Билалов та аның сүзләрен куәтли. Мы принимаем практически всех. Если кто-то приехал, например, в город, там не может найти место там жилья там или работу. Без барысын да диярлек кабул итәбез. Кемдер эшсез калган, кемнеңдер аерым яшәү урыны юк. Ярдәмгә мохтаҗ булган һәр кеше үзәккә мөрәҗәгать итә ала. Туклану төрле, сыйфатлы. Бөтен ризыкны мәчеттә әзерлиләр. Койнар ризыкны башта үзәктә тараталар. Гири алмаучыларның өйләренә илтеп бирәләр. Мохтаҗлар ризыкның бик тәмле, сыйфатлы булуын әйтәләр. Рәхмәт җиткерәләр. Вкусно кормят? Здесь, да. Плов хороший был. Төп шарт койнар ашарга килүчеләр аек булырга тиеш. Ашамлыклар атнага 3 тапкыр, дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә сәгать 10-нан алып 12-гә кадәр таратыла. Әлеге пункт үзәк базарда урнашкан. Фарис Мөхәммәтов, Александр Халин, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.